Безнең туган җир, бөркет коя торган җир. Гавриловтай курку белмәс каһарманнар торган җир. Советлар Союзы герое Петр Михайлович Гаврилов исемендәге музейга рәхим итегез. Без сезнең белән Советлар Союзы герое, Брест крепостенең почетлы гражданины, Ленин орденына 2 мәртәбә лаек булган бердән-бер шәхес, иптәш крәшеннәренең горурлыгы Петр Михайлович Гаврилов музеенда. Әлеге музей 2010 елның 30 июнендә Петр Михайлович Гавриловның туган ягы Питрәч районы Әлбәдин авылында геройның 110 еллык юбилеена багышлап ачыла. Музейда геройның шәхси киемнәре, фотосурәтләре, туганнары биргән истәлекләр саклана. Шул экспонатлар белән сезне таныштырып үтәрбез. Музей өчен иң кадерле экспонат Петр Михайлович Гавриловның офицерлар киеме, фуражкасы, плащы, аяк киеме, шулай ук аның хатыны безгә бүләк итеп биргән китабы, автобиографик китабы, Брест көрәше китабы саклана. Бу киемнәрне Петр Михайлович Гавриловның икенче хатыны Мария Краснова Питрәч районының туган якны өйрәнү музеена бүләк итеп бирә. 2010 елда ул безнең музейга тапшырыла. Петр Михайлович Гаврилов Казан губерниясе Лаиш уезды Ябле-Мишә елгасы буенда урнашкан матур табигатьле Әлбәдин авылында 1900 елның 30 июнендә дөньяга килә. Бу турыда мәгълүмат теркәлгән метрика кенәгәсенең төп нөсхәсе безнең музейда саклана. Ул бик авыр тормышта яши. Әнисе Александра Ефимовна һәм абыйсы Сергей белән шушындый полуземлянкада өйдә яшиләр. Өйләре авылда иң ярлы өйләрдән саналган, өйдә иң кыйммәтле булып 100 самавар була. Аның әтисе туй көнендә әнисенә бүләк итеп биргән була. Петр Михайлович Гаврилов тууга әтисе үлеп китә, әнисе алпавытка эшкә керә. Алар инде тормышның авыр чорында абыйсы белән күрше авылларга хәер сорарга йөриләр. 8 яшендә Петр Михайлович Гавриловны Ширкәү каршындагы мәктәпкә укырга бирәләр. Ул анда 4 кыш укый. Шуннан соң инде әнисенә булышыр өчен алпавытка көтү көтәргә керә. Казаннан кайткан кешеләрдән ул ишетеп ала. Анда рабочийлар тату эшләгәннәрен, күмәк эшләгәннәрен һәм яхшы акча түләгәннәрен. Шуның өчен дә ул шәһәргә омтыла. Ләкин аның яше тулмый. Ул вакытта аңа бары 15 яшы гына туган була. Шуңа күрә Пистердән 16 яшьле тулган диеп документ яздырып алу өчен Петр Михайлович Гавриловка озак вакыт кына эшләргә туры килә. Аңа дуңгызлар караган өчен бер айга 50 тиен акча түлиләр. Шул акчадан ул гаиләсенә булыша һәм Писергә өлеш чыгарып бара. Документ яздырып алганнан соң Петр Михайлович Гаврилов Казанга юл тота. Казанга килүгә үк аны заводка эшкә алмыйлар. Аңа урам себерүче булып эшләргә туры килә. Соңыннан гына ул дары заводына эшкә керә. Эшчеләр белән дуслашып китә. Ләкин 1917 елда гражданнар сугышы башлана. Шуңа күрә ул үз теләге белән Кызыл армия сафларына языла, бөтен сугышны уза һәм Кубанны азат итүдә катнаша. Хәрби дәрәҗәсен күтәрү өчен Петр Михайлович Гаврилов Мәскәү шәһәрендәге Фрунзе исемендәге академиягә укырга керә. Академиядә укуның төп шарты булып урта белем тора. Ләкин әйткәнемчә, Петр Михайлович Гавриловның 4 кенә сыйныф белеме була. Шуның өчен дә көндез ул академиядә укыса, ә кич белән урта мәктәпне бетерә. Академияны яхшы билгеләргә генә тамамлый. Бу турыдагы аттестатның күчерелмәсе безнең музейда саклана. Һәм инде академияны бетерүгә үк Петр Михайлович Гавриловка майор званиесе бирелә. Академияны тәмамлау белән хезмәтен дәвам итү өчен аны Брест шәһәренә җибәрәләр. Ул анда гаиләсе белән Цитаделидәге офицерлар йортында яши. Сугышны Петр Михайлович Гаврилов шушында каршы ала. Ул инде алдагы вакытта ук командирларга әйтеп килә. Монда дошманнар әзерләнә ди, каравылны күбәйтергә куша. Гавриловны паника куптаруда гаеплиләр һәм 27 июньдә партия утырышында аны партиядан төшереп калдыру мәсьәләсе хәл ителергә тиеш була. Ләкин 22 июнь иртәсендә Бөек Ватан сугышы башлана. Сугыш башланганны Петр Михайлович Гаврилов сизгәндәй солдатларны әзерли. Шуның өчен дә 22 июньдә ул куркып калмый. Тиз генә киенә дә соңгы тапкыр улын һәм хатынын күрә саубулаша һәм солдатларны җыеп Көнчыгыш фортны саклый башлыйлар. Сугышның беренче көннәре иң авырлардан санала. Эчәргә су, ашарга ризык булмый. Күп кенә Брест сакчылары су булмаудан интегә. Петр Михайлович Гаврилов 5 көннән соң яралыларны, хатын-кызларны
балаларны пленга җибәрергә приказ бирә. Ләкин беренче көннәрдә дошман яраланган сакчыларны пленга алмыйлар. Сакчылар каршында бөтен яралыларны да дошманнар атып үтерә. Буларны күреп Петр Михайлович Гаврилов үз солдатлары белән бер-берсенә сүз бирәләр. Соңгы көнгә хәтлек, соңгы сугышларына хәтлек Брест крепостен сакларга. Шулай була да 30 көнгә сузыла бу саклау. Дошман Көнчыгыш фортын берничек тә ала алмау аркасында авиабомба кулланырга мәҗбүр булалар. Башта 600 килограммлы, аларның нәтиҗәсе булмый. Соңыннан инде 1 тонна 800 килограммлы авиабомба атыла Брест крепостының Көнчыгыш фортына. Шул вакытта крепостның стеналары ишелеп төшә, җир тетрәгәндәй була. Петр Михайлович Гаврилов һәм башка солдатлар бөтенесе дә төрле тән җәрәхәтләре ала һәм бөтенесе дә контузиялана. Шул исәптән Гаврилов та уң яклы контузия ала. Сугышның 30-нчы көненә Петр Михайлович Гаврилов Көнчыгыш фортта берничә солдат белән генә кала һәм үзенең соңгы приказын бирә. Петр Михайлович Гаврилов үз көче белән Капонирга килеп җитә. Капонирда алдан атлар асраган булалар. Ул монда комбикорм таба һәм шул комбикорм белән туклана, чыгып Капонир кырыендагы суны эчә. Шуның аркасында Петр Михайлович Гавриловның берничә көннән эч авыртуы башлана. Ул аңын җуя, бик каты ыңгыраша. Шуның аркасында дошман аны күреп ала. Шуңа да карамастан Петр Михайлович Гаврилов аяк тавышларын сизеп, соңгы гранаталарын ыргыта һәм соңгы пуляларын ата. Шулай итеп Петр Михайлович Гаврилов пленга эләгә. Петр Михайлович Гавриловны Капонирдан алып чыккач, аны карарга 44-нче дивизия белән немец генералы килә. Немец генералы Петр Михайлович Гавриловның батырлыгына соклана һәм аны исән калдырырга приказ бирә. Петр Михайлович Гавриловны пленга җибәрелә. Ул бик авыр хәлдә була. Үзе ашый алмый, аны калак белән ашаталар. Тире дә сөяккә генә калган була. Үзенең пленга эләккәнен ул бары тик 2 көннән соң гына аңлап ала. Аңына килгәч инде аны сорап алырга чакыралар. Ул үз фамилиясын яшереп калдыра һәм лейтенант Галкин исеме астында 4 ел пленда була. Төрле концлагерларда, Хамельсбург һәм Регенсбург концлагерларында була. Бары тик 1944 елда гына Польшаны безнең гаскәрләр азат иткәч кенә Петр Михайлович Гавриловны чыгаралар. Петр Михайлович Гаврилов бөтен фильтрацияларны үтә һәм офицерлар рәденә яңадан кайтарыла һәм Сибир ягына япон военнопленныйларны сакларга җибәрелә. Сибирдән соң Петр Михайлович Гаврилов 1946 елда үзенең туган ягы Әлбәдин авылына кире әйләнеп кайта. Ләкин ул вакытта пленда булганнарны барысында саклык җанлыларга исән биләр. Шуның өчен дә Петр Михайлович Гавриловны авылдашлары матур йөз белән каршы алмаганнар. Аңа эш тә бирмәгәннәр. Ул 1 ел дәврендә Әлбәдин авылында яши, район үзәгендә гончар фабрикасында да эшләп ала. Соңыннан инде Краснодар шәһәренә китеп бара. Беренче хатынын тапмаганнан соң улы белән икенче тапкыр Сибир кызы Мария Красновага өйләнә. Үй сала Краснодарда, эшли башлый. Брест крепостьчылары сакчыларының батырлыгын бик күп еллар танымыйлар. Бары тик Сергей Смирнов Брест сакчыларының батырлыгын өйрәнү өчен Брест крепостена бик күп тапкырлар килә һәм мондагы кешеләр белән сөйләшә. Һәм берничә кешедән ул Брест крепостының соңгы сакчысының батырлыгы турында ишетә. Ул батырлыкны ул радиодан сөйли башлый. Радиодан Петр Гаврилов бу Сергей Смирновның сүзләрен ишетеп үзен танып ала. Һәм аның янына Мәскәүгә кунакка килә. Сергей Смирнов та яши һәм аңа үзенең туган ягын, туган җире турында сөйли, хатыны, гаиләсе һәм сугышта булган барлык батырлыклары тәфсилләп сөйли. Сергей Смирновның китабы 1956 елда дөнья күрә һәм 1957 елда хәрби бурычын үтәгән өчен Петр Михайлович Гавриловка Советлар Союзы герое исеме бирелә. Сергей Смирновның китабы дөнья күргәннән соң 1956 елда Петр Михайлович Гаврилов дөнья буйлап йөри башлый, төрле очрашуларга йөри һәм 1956 елда ул Брест крепостенең очрашуына килә. Монда ул үзенең беренче хатынын исән икәнен белә. Беренче хатыны белән Петр Михайлович Гаврилов 15 елдан соң очраша. Бу очрашуның мизгелләре безнең музейның фото күргәзмәсендә бар.
Петр Михайлович Гаврилов ил буйлап сәяхәт итә, төрле очрашуларга йөри, укучылар белән очраша, колхозларга бара. Һәм шулай ук ул төрле кинолар төшергән вакытта үзенең киңәшләре белән режиссерларга булыша. Шулай ук әле ул депутат та була. Безнең музейда Петр Михайлович Гавриловның авылдашларына язган хатлары саклана. Ул контузия алганга күрә хатларны үзе язмаган, бары тик аларга имзасын гына куя торган булган. Петр Михайлович Гаврилов 1979 елның 26 январында 79 яшендә вафат була. Үз васыяты буенча Брест крепостенең гарнизоннар зиратына күмелгән. Ул зиратта аңа һәйкәл куелган. Бу стендта сез шул һәйкәлнең фотосурәтен күрә аласыз. Петр Михайлович Гаврилов исеме белән Брест крепостендә, шулай ук Краснодарда, Казан шәһәрендә, Питрәч районында урамнар аталган. 2005 елда үзәк аллеяларда Петр Михайлович Гавриловка бюст куела. 2008 елдан күн мәктәбе Петр Михайлович Гаврилов исемен йөртә башлый. 2020 елның мартында Питрәч районы делегация составында без Брест крепостендә бардык. Петр Михайловичның кабренә бардык. Аңа чәчәкләр куйдык. Шулай ук Брест крепостеннән алып кайттык җир аның туган ягына. Бресттан алып кайтылган җир хәзерге көндә шушы